Татарстан баш қаласы Қазаннан қойнар сәлем сізге телевизор қараушылар. Саулар мısыз? Яңа ғасыр каналының тапшырулар шілтерін манзара музыкаль мәгълүмати тапшыруы дәвам итә. Саулар мısыз? Бүгін бик мотор даты. Соннар яратушыларға әлбәттә. 23.05.23. Бу көн һәммәбез өчен дә уңышлы булсын дигән теләктә тапшыруны башлыйбыз. Кама елгасының иң биек ярында урнашкан Алабуга шәһәре Цветаева исеме белән дә бәйле. Biz татарлар рәхәтләнеп чәй яратабыз. Ничә генә чынаяк ичсәк тә, һаман ас кебек тоела. Ишеттем, төрекләр дә шулай чәй яраталар икән. Яз җитүгә аланлыклар сары келәм белән каплана башлый. Аны нәрсә дип уйлыйсыз? Дөрес, бу тузганак чәчәге. Әйдәгез әле аның файдалы сыйфатларын карап китик. Шыннан да әйләнеп кайтырга язсын, табигатьнең галәмәтләре дә безгә ел сайын Аллага шөкер әйләнеп кайта. Алмага чәчәкләренә карап сыкландык, кышыткан ашып пешереп ашадык. Мин илгермәдем. Картайга кышытканлык булса да пешерергә кирәк булыр. Тузганактан кайнатма ясарга чират җиттеме әле? Сез уңайнан ул май айыннан июльгә кадәр чәчәк ата, аны чамасыннан артык тазаруга, диабетка каршы профилактик чара буларак кулланалар икән. Бүген без тузганактан салат ясап карарбыз. Тазару дигәннән тузганак миңа да килешә икән. Яз җитүгә аланлыклар сары келәм белән каплана башлый. Аны нәрсә дип уйлыйсыз? Дөрес, бу тузганак чәчәге. Кемдер анардан тәкыяләр ясый, кемдер бал ясап ашый һәм чәй эчә. Әйдәгез әле аның файдалы сыйфатларын карап китик. Тузганак язның беренче чәчәкләренең берсе. Ул көзгә хәтле йомры, йомшак, сары чәчәкләре белән безнең күзне иркәли. Туристлар аңа карап вакытны белә алалар. Иртәнге 6-да чәчәкләр ачыла, көндезге 3-тә тузганак йомыла икән. Тузганакны гадәттә бакчачылар шүп үләне дип саныйлар инде аны, һәм кая куярга нишләтергә белмиләр. Ләкин тузганак ул иң файдалы үләннәрнең берсе дип санала, чөнки аның тамырыннан чәчәгенә кадәр файдасы бик күп. Мәсәлән, шул ук витаминоздан бик файдалы улаймы яз көне. Шулай ук ОРВИ, ОРЗ авыруларынан бик файдалы. Электән үк инде әби-бабаларыбыз да тузганакны авырулардан дәвалану өчен куллана торган булганнар. Бу үсемлекне борынгы Мисыр, Рим, Грек халыклары да белгән. Кытай медицинасында да аны 1000 елдан артык кулланалар икән. Бу аңлашыла да. Тузганакның чәчәкләре дә, яфраклары да витаминнарга, минералларга, файдалы элементларга бай. Чәчәкләренең билгеле бер тәме булмаса да, яфракларының тәме рукколаны хәтерләтә. Тузганакны көндәлек менюга керткәнче, табиб белән киңәшләшегез. Гастрит һәм башка төр ашказаны авыруы булган кешеләргә тузганакны кулланырга ярамый. Без тузганак яфракларыннан яңа салат ясап карарга булдык әле. Моның өчен нәрсә кирәк диләр? Бер яшел алма, сыр, тузганак яфраклары, чикләвек, бездә ул макадамия белән кедр чикләвеге, һәм соус. Соуста безнең клюква, горчица, зәйтүн мае һәм лимон согы. Әйдә ясый башлыйбыз. Нәрсәдән башлыйбыз? Әйдәгез алмадан башлыйбыз. Алманы шакмаклап турыйбыз. Хәзер сыр салабыз. Сырны нәзек кенә турарга кирәк булачак. Хәзер без сыр кисәкләрен алма өстенә тезеп чыгабыз. Шулай битәйме? Әйе. Сырдан соң нәрсә бара диләр? Безнең монда тузганак яфраклары калды һәм чикләвекләр. Салатка хәзер соус салабыз. Димәк, безнең витаминлы салатыбыз инде әзер. Шулаймы диләр? Әйе, бу салатны сезонында ясап карагыз. Бик тәмлегә ошаган ул. Тузганакның чәчәкләреннән без чәй ясадык. Дуслар, ашларыгыз тәмле булсын. Сәламәт булыгыз. Салат белән сыйландык, ябыгырга теләүчеләр тиз генә ябыкты. Хәзер чәй эчсәк тә буладыр. Бүген төрек чәйне тукталырмын дип уйлыйм, нишләптер. Түрек чәйен дөньяның 102 илендә эчәләр икәнен беләйдегезме? Моның кадәр чәйне җитештерү өчен төрекләргә плантацияләрдән 525 тонна чәй уңышы җыярга кирәк.
Без татарлар рәхәтләнеп чәй эчәргә яратабыз. Ничә генә чынаяк эчсәк тә, һаман ас кебек тоела. Ишеттем, төрекләр дә шулай чәй яраталар икән. Аларның үзенчәлеге нәрсәдә? Әйе, төрекләр чыннан да чәй эчәргә бик каты яраталар. Иң беренче үзенчәлек булып төрекләрнең чәйникләре, ягъни чайданлык дип атала. Без татарларда ягъни чәйник бер булса, төрекләрдә күргәнечә икәү. Моның астқы чәйнигендә су кайный, өстәгесендә кара чәй пешә. Чәй пешә торсын, без төрекләрнең икенче үзенчәлекләре хакында бардак турында сөйләшик. Бардак? Ничә бу бардак? Әйе, безнең татарларда кәсә, ягъни чынаяк дип аталса, төрекләр моны бардак дип атыйлар. Ягъни чәйне шушы бардакларга салып эчәргә яраталар. Бездә татарларда чәй кайнар булса, аны тәлинкәгә бүлеп, суытып эчәләр. Әлеге тәлинкә шулай ук суытыр эченә салганмы? Юк, төрекләрдә бу тәлинкә бардак астына куела бер бизәк буларак. Ягъни Төркиянең кайсы шәһәренә китсәгез дә, нинди генә кафе, ресторан булмасын, менә шушындый тәлинкәләр һәрбер бардак астында булачак. Ул аларның традицион бер бизәге булып тора. Төрекләр гадәттә чәй янына нинди ризыклар куялар? Күрүмчә, ул шикләүкләр. Әйе, тагын бер аерма буларак, төрек чәйләрен эчкәндә алар яннарына һәр вакытта төрле шикләүкләр куялар. Без татарлар ияләшкән җимеш белән, бал белән эчәбез. Ләкин төрекләр җимешләрне чәй янына якында китермиләр дип әйтер идем. Ләкин Казанда торган төрекләрне татарлар хәзер җимеш белән дә чәй эчәргә өйрәттеләр. Шуңа күрә ул безнең бүген табында шулай ук бар. Әйе. Нут шикләвеге, йөземнәр, фыстык, фундук, әстерхан шикләвеге һәм безнең татар җимешләре. Бездә татарларда бәйрәм ризыгы булып ул әлбәттә инде бавырсак, шәкшә, гъбәдәләр санала. Төрекләрдә нәрсә? Төрекләрдә бәйрәм ризыгы буларак төрле пахлавалар. Монда сез өч пишмак кебек хавуч пахлавасы да бар, куру пахлава диләр, фыстыклы пахлава, төрелгән сарма пахлавасы. Бу шулай ук фыстыклы куру пахлава һәм алар һәр пахлаваны биргән табынга куйганда, аны әстерхан шикләвеге белән бизәүне бик яраталар. Төрекләрнең чәй эчү традициясе белән таныштык. Бик зур рәхмәт сиңа, Чулпан. Хәзер чәй эчү вакыты җитте минемчә. Чәй эчеп карыйк әле. Әйдәгез. Башта салабыз кара чәй. Тавшан каны gibi olmuş. Анысы нәрсә инде тагын? Төрекләр шулай дип әйтәләр. Кара чәй бик куе булган очракта куян каны кебек булган дип әйтәләр. Әбиләр әйтмешли, зиһеннәрем ачылып китте. Шулай ул. Чулпан, син татар кызы. Төрек мәдәнияте белән кайчан кызыксына башладың? Төрек теленә, төрек мәдәниятенә, төрек иленә минем мәхәббәтем, кызыксынуым төрек сериалларыннан башланды. Башта мин ул сериалларны карыйдым, анда чыннан да бик күп әйбергә өйрәнергә була. Аларның культураларына, аларның традицияларына, аларның яшәешләрен күрергә була, әйеме? Шуннан соң төрек курсларына киттем һәм хәзерге вакытта кызыксынуым дәвам итә. Без татарлар чәйгез тәмле булсын дип әйтәбез. Төрекләр нәрсә ди? Төрекләр афият олсын ди. Алайса, афият олсын. Афият олсын. Тәмле пылаудан соң менә кайнар лимонлы чәй эчсәң, бик файдалы ди. Хәзер чыннан да 2500 чакрым узып, Төркиядән Үзбәкстанга чык. Монда без пылау үзәге белән танышырбыз. Үзбәк пылавы безнең җирлектә дә бик популярлашты ки, хәзер бездә шат сайын диярлек пылау алып сыйланырга мөмкин. Табиблар пылауны минералларга, витаминнарга һәм антиоксидантларга бай ди. Шуңадырмы Азия халканы туклану өчен генә түгел, дәвалану чарасы буларак та куллана икән. Шәһәр әле йоклый, Ташкентның пылау үзәгендә инде эш кайный. Казаннарның төрлесе бар. Иң зурысында көндә 3 тонна пылау пешерәләр. Эш тәртибе түбәндәгечә. Казаннарда ризык бер артлы пешә.
Хәзер без 200-250 килограмм пылау сыйдырышлы казан янында. Бүген без Олугбек Хаҗи белән бергә бәйрәм яки туй пылавы пешерәбез. Моның өчен казанга 10 литр май салына. Башка ингредиентлар алдан әзерләп куела. Үлчәү берәмлеге чиләк. 1 чиләк бүрттерелгән нут борчагы. 3 чиләк кишер, 2 сары, 1 чиләге кызыл, 1 чиләк йөзем җимеше. Май кызган арада иткә күчәбез. Үй шартларында без аны уртача кисәкләргә турап салыр идек. Ләкин казанда пешерү өчен итне зур кисәкләргә бүлеп, пешкәндә таралып китмәсен өчен бәйләп куярга кирәк. Төп ингредиент ит. Аның 70% сарык, 30% бозауныкы. Май кызып җитүгә бисмилланы әйтеп итне салабыз. Бу казан өчен уйлап карагыз, 60 килога якын ит кирәк. Олугбек Хаҗи биредә 2007 елдан бирле хезмәт итә. Сүзгә саран, эшкә хирыс. Итне ара-тирә болгатып торырга кирәк. Ит өстенә 2 чиләк туралган сары кишер, 1 чиләк тозлы су салабыз. Нәкъ казан уртасына кишер өстенә бүрттергән нут борчагы өстибез. Аны кишер белән каплагач, казан уртасында калкулык барлыкка килә. Өстенә тәмләткечләр, карабырыч, зира, кориандр, барбарис сибәбез. Тәмләткечләр өстенә тагын 1 чиләк кызыл кишер өстәлә. Аны да тигезләп чыккач, казан уртасына табак каплап куябыз. Монысы инде нут борчагы пешсен, җылы саклансын өчен эшләнә. Табак өстенә җылынып торсын өчен савыты белән вак итеп туралган курдюк мае куябыз. Ул безгә соңрак кирәк булачак. Берәр сәгатьтән табакны алып йөзем истибез. Аны да пешкән кишер белән томалап куябыз. Он минуттан соң казанга икенче төп ингредиент дөге салына. Өстенә туз сибәбез һәм уртага курдюк мае салып калдырабыз. Май өстенә янәдән дөге салына. Барлыгы 50 килограмм. Биредә лазер сортын кулланалар. Тозлыйбыз, тигезлибез, берәр сәгатьтән дөгене болгатып алырга кирәк. Өч сәгать ярымнан хуш исле тәмле пылау әзер дә булды. Казан төбендә пешкән ит алып ваклана һәм дөге өстенә салына. Янына бытбылдык яки тауык йомыркасы да куела. Монда татып караган пылауның тәме әле озак сакланыр. Çayın çok güzel. Teşekkür ederim. Merhaba. Сиңа да тәшәккүр ederim. Рәхмәт. Яңа Гасыр каналы татар телендә тәүлек әйләнәсе эшләүче бердән-бер иярчен телевизион канал. Үзенең тырыш хезмәте белән татар телен, мәдәниятен үстерү һәм саклауга зур өлеш кертә. Чит төбәкләргә сибелеп яшәүче татарларны берләштерә. Үткәндәге сәхифәләргә бергәләп күз салыйк, төрле елларда бу көн нинди вакыйгалар белән истә калган. 20 ел Татарстан Яңа Гасыр каналы эфирда. 20 ел біз Татарстандағы барлық вақиғаларны яқтыртып барабыз. 2008 елның 23 майында Яршаллыда «Рабочая лошадка» бірінші төбәк ара Курчак театрлары фестивалі болып узды. 2013 елның бұл күнләрендә Казанга Мария театрының сәнгать җитәкчесе директоры Валерий Гергиев килеп китте. Башкалабызда әлеге театрның 2013 елгы универсиадага багышланган концерты турында фильм төшерелде. 2019 елның бұл күнендә Владимир Путин Кремльдә Казан мэры Илсур Метшинны 3-нче дәрәҗә за заслуги перед Отечеством ордены белән бүләкләде. Маркетологлар шундый кызыклы күзәтү ясаган Саут-Саба ни кадәр затлырак клиент ресторанда шул кадәр күбрәк акча түләргә әзер икән, беләйдең. Бу мөгаен фарфор яки керамикага кагыладыр. Ә менә безнең хәбәрчеләребез металл Саут-Саба ничек ясала икәнен белешеп кайтты.
Hörmetli irteler, bugün biz sizni Savut Sabah'ın balıklar külü dünyası bilen tanıştırıp ötesimiz kile. Savut Sabah'ın balıklar külünün birinci hitabı bugün alüminyum'a üretip koyu hitabı. İkinci etapta bizning Savut Sabah'ın litniklerin şopturu etabı. Bu etapta bizning şu litniklarni preslar yordamida şoptiramiz. Ham bizning shunday Savut Sabahlar jarallar birlikqa keladi. Üçüncü etapta bizning şoptirilgan posudani tokar ishkartu etabı. Bu etapta bizning shestartilgan Savut Sabah takarni mashinaga qo'yila ham keskin qirlarini shestartib, shunday bizning Savut Sabah ikinci etapga hozirlanadi. Bu etapdan so'ng bizning vodiy Savut Sabahlar keta upakovkaga Buyala turgan Savut Sabahımız bizning ikinci etapga ko'chadi. Beşinci etapta bizning sabahlarga rizba solu etabı. Bu etapta bizning stanok yordamida rushkalar biror uchun rizba solini kelasi etapga yo'naltiriladi. Altıncı etapta piskastru etabın o'tgan Savut Sabah gruntovka qatlama etabına o'tadi. Bu etapda bo'yovchilar bizning Savut Sabahga gruntovka qatlamini qoplay ham shunday pechlar yordamida 120 gradusda keptiradilar. Жетінші etapta gruntovka qoplangan Savut Sabahlar antiprigar qoplamini bo'yarga keladi. Bu etapda bizning bo'yovchi yigitlarimiz antiprigar qoplamini Savut Sabahga bo'yarlar ham shu hozir Savut Sabah bizning 400 gradusli pechga uzatiladi. Sekizinci oxirgi etapda bizning hozir Savut Sabahlarimiz motor tortmalarga o'rnashtirib, skladga yo'naldi. Shulay bizning upakovanный Savut Sabahlarimiz kibit kishtalarına ketadi. Bo'yalgan Savut Sabahlar sifatlari bo'yicha bizning har vaqt laboratoriyada tekshiriladi. Bunda ko'rganingizcha bu stanoklarda bizning antiprigar qatlamining necha yilga yetishagin shunday stanoklar yordamida tekshirilib boradi ham har bir shunday yozib boriladi bizning yigitlarga ham protokol tuzilib, uning sifatining darajasi g'ozga to'g'ri keladimi, yo'qmi, shu bizning natija yasadi. Neticede bizning hozir Savut Sabahlarimizni kishtalarda ko'ra olasiz. E'tiboringiz uchun zo'r rahmat. Savut Sabah yasau nishkaliklarni tushundik. Hozir ko'zlarni erkalab keramika ustalari ijodi bilan da tanishik. Qarali, anilarga bag'ishlangan jirdan so'ng ikkisi de mina degan bo'lak bo'lib turib kelaymi? Shunlab da shulay.
Узган атнада Казан кунаклар кабул итте. Бүтін дөнья Татар конгрессы 2023 елның 19-21 май көннәрендә Казан шәһәрендә милли тормыш һәм дин 13-нче Бүтін Россия Татар дин әһелләре форумын үткәрде. Форум катнашучылары дин өлкәсенә кагылышлы мөһим сораулар һәм борчыган мәсьәләләр буенча фикер алышу өчен җыелган иде. Аңа бәйле 200-дән артык эшлекле һәм мәдәни чаралар узды. Делегатлар арасында Приморье крае мөселманнары диния нәзарәте рәисе Жамал хәзрәт Гарифуллин да бар иде. Бүген ул бездә кунакта. Әссәламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Менә шул ерак көнчыгыш мөселманнары турында сөйләшәбез килә. Приморье краенда мөселманнар күпме? Һәм ул мөселманнар бөтенесе дә татарлармы? Приморье краенда 150 меңдән ким түгел мөселманларын саны. Татарлар ул хәтле күп түгел. 2010 елда 10 мең татар иде. Аз гына хәзер кимеде. 10 ел içinde татарларның саны кимеде. Күпмегә кимеде тулысынча дөресенчә әйтә алмыйм, ләкин 150 мең крайда яшәгән мусульманларга карата әзрәк инде безнең милләтебезнең саны. Владивостокта мәчетләр бармы? Кызганычка каршы мәчетләр, ягъни бина буларак юк, ләкин ике мусалла гыйбадат йортлары бар. Шунда инде намазларны, җомгаларны шул гыйбадат йортларында без укыйбыз. Алар айрым бина буларак торамы инде, яки алар нидер бина эчендәге бүлеп бирелгән бүлмәләр генәме, фатирлар кебек генәме? Әйе, ул помещение 5 катлы бинаның цокольный яки беренче этажы. Беренче, айрым турса аны мәчет дип шалт үзгәртеп бер караганда. Жамал хәзрәт, мөселманнар өчен уңайлыклар, мәсәлән, хәләл ризык белән тукландыручы мәктәпләр, балалар бакчалары бармы сездә? Yok, андый мәктәпләр дә юк. Безнең ерак көнчыгышта Хабаровскида гына эшләп килә бер ерак көнчыгыш тагы бер балалар йорты дип әйтик анарга. Анда да бер 30-га якын мөселман балалары тәрбия алалар. Башка регионнарда кызганычка каршы юк андый мөмкинчелек. Менә сезнең край бит, Приморье крае, сез бит менә шул крайда да инде дин буенча җаваплы безнең хәзрәтебез. Ул крайга нинди шәһәрләр керә мәсәлән? Приморье краенда үзәк ул инде Владивосток шәһәре, зур шәһәрләрдән Находкада мәсҗид бар. Аннары Уссурийск шәһәре, анда да бардыр мәчет. Шәһәре, Уссурийскта мәсҗид төзелгән, ләкин теркәлмәгән әлдә, анда күп проблемалар бар әлдә. Шул ике төзелеп беткән, ләкин эшләп барган бер генә мәсҗид дип әйтеп була. Ягъни 9-нчы. Калган шәһәрләрдә, Владивостокта, Дартумда да гыйбадат йортлары гына, мусаллалар гына эшләп бара. Владивосток үзе нинди ул менә хәзер? Бик нык үзгәрде дисез. Стамбул белән дә чагыштыралар була. Әйе, Стамбулга ошатабыз без. Мин үзем дә Стамбулда беренче ел укыган өчен диңгез янында күперләр белән күркәм, бик матур Россиянең шәһәрләреннән берсе. Рәхим итегез, кунакка килегез. Рәхмәт. Климаты гына башка төрле. Сезнең үзегезнең дә география бик киң. Германияда туган, нәсел аннары Бөгелмә, Баулы, Октябрьский яклары белән бәйле шулай бит. Менә шул киң географиядан инде сез ничә ел хәзер Приморье крайларын якларында эшлисез? Ерак көнчыгышта безнең 8-нче ел, Приморьеда 3 елны тутырдык. 8-3. Менә шул эшләгән дәврдә уңай якка үзгәрешләр сизеләме? Әлбәттә, әлхәмдүлилләh, без килгәндә хәләл ризык ягындан да дип әйтсәк, кафалар аз иде, ягъни ашханалар аз иде. Хәзер бик күбәйде. Мәсҗидләрнең шул мәсҗид дип әйтүебез без ерак көнчыгыш мөселманнар өчен гыйбадат йортлары, мусаллалар да мәсҗид дип без саныйбыз алар. Шуның өчен мәсҗидләрнең саны да күбәйде. Аллага шөкер, мусульманларның гомумән саны да күбәя. Хәлләр дә Аллага шөкер хөкүмәтнең дә карашы яхшы якка үзгәреп бара. Безнең бөтен дөнья конгрессында һәр даим килеп китү, мөнәсәбәтләр кору яктан да бик яхшы файдалар, нәтиҗәләр. Шуның өчен өмет итәбез, Владивостокта да Аллаһ насыйп итсә, мәсҗиднең барлыкка килүе булыр дип төзелер дип иншалла. Менә бу форумга сез нинди мәсьәләләрне хәл итәм дип ниятләп килдегез һәм берәр нинди шишелеше күренәме? Форум
форумга килгәндә, безгә, татарларга, һәм дә татардан тыш башка регионларда яшәүче татарларга бу форумның бик зур әһәмияте күренә. Чөнки Татарстан ул диннәр ара һәм дә милләт ара мөнәсәбәтләренең үрнәге булып тора. Шундый үзәк. Һәм дә бөтен Россиядән имамлар киләләр Татарстанга, күрәләр, бу хәлләрне ишетәләр, катнашалар, төрле чаралардан, ансын Болгарда да рухи яктан шулай көчәеп, регионларына кире кайталар. Һәм дә Татарстанның шул күркәм хәлен үз регионларда тараталар. Шуның өчен хәлендә әлеге безнең дәүләтебезнең политикасы буенча, сиясәте буенча бу мөнәсәбәт дин ара һәм милләт ара мөнәсәбәтенә бик зур өлеш кертә бу форум дип минем үз фикеремчә. Чынлап та менә без үзара дустанә яшибез, алмас менә санап күрсәтәм. Безнең фатирда үзбәкләр дә яши, урыслар да, татарлар да, марилар да яши, һәм безнең балалар да үзара бергә Безнең фатирда безнең илне әйтәсең, шулай бит? Безнең йортта, Казанда шундый йортлар бик күп. Менә шул син менә санап үттең, шәһәренә, авылына, мәхәлләсенә карап, сез инде анализ алып барасызды бит, кайда күбрәк мөселманнар, кайсы милләтнеке икән? Әлбәттә, безнең Владивостокта күбесенчә Үзбекстаннан, Урта Азиядан, Үзбекстаннан килүче безнең дин кардәшләребез, ерак көнчыгыштан карасак, мәсәлән, Сахалинда кыргыз милләтеннән күбрәк, Хабаровский крайында таҗик милләтеннән күбрәк, Байкал аръягы ягында, анда да кыргызлар да, таҗиклар да күп дип әйтергә була. Ләкин безнең мәсәлә Приморье крайында безнең диния назараты безнең үзәнчелеге bütün mahallelerini barlıkka kituriçi Tatar milleti buldu. Bizde учредительler niçikinde учредительler karasan bütün uyuşturucular, bütün mahallelerinin uyuşturucuları hem de diniye nazaretinin barlıkka kilüvenin sebepçi ol Tatar milleti. Üzü tilegi bilen Mufti Hazretke müracaat etip, tırışıp, ebiler, babaylar, anda yaşavçı babaylar şunday karar aldılar. Hem de diniye nazareti bizni şul terkedik. Allah'a şükür işler alıp barıla. Hem de diniye nazaret içinde tagında bir kürkem yağı Tatar tili yağından bizden Mufti Hazret de Ravil Hazret Gaynuddin her vakit indi bizni üst tuğan tili bizde işleri bizni alıp barırga hatta hatlar yazışı bizden arabızda bulsa da Tatar tilinde üsteligizde yazığız deyip bizni şunarga indi. Hem de biz şunu aytalabız mahalleler hem de diniye nazaretler ol milli üzek deyip әйтеп була бу көнгә безгә. Чынлап та шулай. Менә шул үзәктә бит инде төрле милләт вәкилләре, ягъни мөселманнары турында сорау юкка түгел. Алар бит инде бөтен бер җиргә туплана, шулай бит. Менә шунда туплангач, безнең нәрсә дисәк тә телебезнең нигезе бер, без бер-беребезне рәхәтләнеп аңлый алабыз. Кыргыз белән дә, үзбәк белән дә, бәлки таҗик белән, таҗиклар белән авыррактыр. Менә шунда син татар икән, син үзбәк икән дип аерылар юкмы? Менә бердәнме бөтен мөселманнар? Birdem deyip aytırga kirek de indi. Bir yaktan birdem. Lakin tilinin üzgerişi de buldu bitinde. Şol Sovet çağrıları yanında mesela Üzbeklerinin alan harfleri de başka, kaybır sözlerini anlauda da azgına ağırlık görerler. Lakin din meselelerinde mezhep boyunca Allah'a şükür biz Türkiye milletler bütünüsü birdemlikte. En mühimi şol da bitinde. Hem siz şol yönelişte hizmet etəsiz. Туган якларыгызны Иракта калдырып булса да, эшегездә сезгә уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт. Әйе, менә мин инде сабылашканчы тагын бер сорау гына биреп китәсем килә. Татарстанда туганнарыгыз бармы? Әлбәттә, минем әтиәнием Татарстанда, Бөгелмә шәһәрендә яшиләр. Без дә үзебез һәр вакыт монда, белмим бу эфирга кирерме, юкмы? Мин анда балаларым монда китердем, гаиләмне. Kazan'a getirdim, mektepte okutur için, üst Tatar mektebinde okutur için gailemni ağır karar buldu. Lakin getirdim bunda çünkü sizin sıravınızga cevap olarak anda bala yurtta mektepte de helal rızıkta ağırlığını gördük. Tagında bizden gırıf gadetlerin balalar kişirek yani mağrifet bilim algan vakitte sınıp kalmasa balalarga ondan sonra Kayında sen kitirel misin? Anası bilen kilmegen aytабыз bit indi şol sözgə туры килеп ağır karar aldık. Gaile bilen hem de balalarının terbiyesi, mağrifeti için biz min mında Kazan'da gailemni kaldırdım. Üzüm de her vakit
анда-мында эшләп йөрибез. Булай һичшиксез эфирга керттербез. Уңышлар сезгә. Соклангыч, бик зур рәхмәт сезгә, Җамал хәзрәт. Кара, син дә белеп киенергә яратасың ул? Тырышам, Алмаз. Тырышсаң, игътибар белән киләсе сюжет хәзерлән. Алга таба без мода темасына тукталырбыз. Менә шушы урында яшь туташларга шелтә белдерәсем килә. Киң кара шалбарлар, размеры булмаган зур кофталар киясез. Ерактан карап торсаң, егетме, кызмы аерып та булмый. Нишләдегез сез, мода дигәчтә? Килешәм, Алмаз, син санап үткән киемнәр никадәр уңайлы булмасын, хатын-кызны күлмәкләр генә нәфис һәм нәзакәтле итә. Лилия Гыйзатуллина да безне ишеткән булса, ул да бүген нәкъ менә җәйге күлмәкләр модасына тукталыр иде. Исәнмесез, күлмәкләрнең йылдызлы сәгате җитте. Узган сәхифәләрнең берсендә бу җәйдә актуаль булачак күлмәкләрне барлый башлаган идек. Бүген дәвам итәрбез. Күлмәк безнең иң яраткан киемебез. Нәрсә белән кияргә дип бош фатасы да юк. Кидең дә киттең. Әле көне буе күпме комплимент ишетәсең. Аксессуарларны алыштырып торсаң, көн саен яңа образда ясарга мөмкин. Димәк, 2023 елның җәендә нинди күлмәкләргә өстенлек бирергә соң? Бу хакта бераз соңрак әлегә мода күрсәтүләргә күз салыйк. Иң актуаль күлмәк ул ерыклары, кисемнәре булган күлмәк. Һәр вакыт бик оригиналь күренә. Алар актуаль булсын өчен 3 кагыйдәне онытмаска кирәк. Беренчедән, минималистик фасоннысын сайлыйбыз. Икенчедән, чәчәкле прикласына өстенлек бирәбез. Өченчедән, аның токымасы киҗимамык яисә җитен булырга тиеш. Монда күлмәкләрне үкчәсез, җиңел аяк киемнәре белән кию отышлы булачак. Теләсә инде җәйнең актуаль тренды чәчәкле күлмәкләр. Бу елда алар аеруча популяр. Мондай күлмәкләр белән кию өчен аяк киеме сайлагандан күлмәктә булган төслесен сайларга киңәш ителә. Һәм ул чуар булырга тиеш түгел. Чәчәкле күлмәк сайлаганда йөз үзенчәлекләренә дә игътибар итегез. Шелтәр, краше, решелье күлмәкләр дә мода күрсәтүләрдә бик күп иде. Аның табигый төстәгеләре бик матур һәм актуаль. Бу категориягә бәйләнгән күлмәкләр дә керә. Мондай күлмәкләргә сандалия, беркиншток, шлёпка, баулы басанашы кебек җиңел аяк киемнәре килешәчәк. Тагын бер актуаль тренд – кабарынкы итәкле күлмәкләр. Алар озын булырга тиеш, ә өске өлеше сыланып торса яхшы. Елның җәйге трендлары арасында пастель гаммасындагы күлмәкләр дә бар. Мондай күлмәкләр белән монохром образ ясау отышлы. Аяк киеме, сумка, бизәнү әйберләре дә шундый ук төсмердә булса яхшы. Һәм тагын бер актуаль тренд – кара төстәге күлмәк. Ул теләсә инде тукымадан булырга мөмкин. Мондай күлмәктә зур үзенчәлекле аксессуарлар бик отышлы күренә. Бүгенгә менә шулар, күргәнегезчә күлмәк өчен бернинди кысалар юк.
Иң мөһиме стиль нигезләренә тугры калырга. Исегездән чыгармагыз, иң кыйбатлы трендлы күлмәк тә сезгә килешмәсә, зауыгын югалтырга мөмкин. Шул ук вакытны сезгә туры килгән иң гади күлмәк тә зауык буенча отарга мөмкин. Мин сезнең белән саубуллашам, зауыклы һәм матур булыйк. Сиңа килдем иркәм. Хайвазны алып куеп торып. Шулаймы? Бәлки Зөлфияны алып куеп торыптыр. Шулай, син миңа килдең бит. Біз дәвам итәк. Марина Цветаеваның мемориаль комплексы Алабуга шәһәрендә урнашкан. Татарстан Мәдәният министрлыгы карамагындагы музейлар комплексына керә. Ел сайын әлеге музейны 45 000 турист килеп карый икән. Алар арасында хәтта без дә була алабыз. Әйе, әмнә Гөлинә Харасовалар шушы матурлыкны инде күреп кайтты. Кама елгасының иң биек ярында урнашкан Алабуга шәһәре Цветаева исеме белән дә бәйле. Биредә шагыйрә нибары 10 көн яшәп кала. Шуңа карамастан бүгенге көнгә кадәр кала әлеге танылган шәхеснең хәтерен саклый. Алабуга шәһәрендә булырга туры килсә, Казан урамы буенча аска таба төшегез. Анда Марина Ивановнага багышланган тарихи комплекс урын алган. Аңа әдәби музей, хәтер йорты, шагыйрьнең бюсты һәм кер юу йорты керә. Бүген без сезне Марина Цветаева исемендәге әдәби музей белән таныштырабыз. Бу тарихи бинаны шагыйрьнең иҗатын яратучылар махсус сатып ала. 90нчы елдан алып йорт музей функциясын үти. Шунысы кызык, Марина Ивановна бу йорт бусагасыннан аяк басмаган, ширкәүгә барганда күреп калган булса гына. Биредә ул архитектурага артык игътибар итмәгән дип сөйлиләр, әмма җирле халыкның гортензия чәчәкләренә мәхәббәтен беренче көнне үк сизеп алган. Әдәби музей шагыйрьнең туган көненнән алып Алабуга каласына эвакуацияләнгән көненә кадәрле вакыйгаларны сүрәтли. Биредә Марина Ивановнаның һәм гаиләсенең шәхси әйберләре, фотографияләре тәкъдим ителә. Цветаева родилась 26 сентября по старому стилю 1892 года в Москве. Марина Цветаева иске стиль буенча 1892 елның 26 сентябрендә Мәскәүдә дөньяга килә. Аның әтисе Иван Владимирович Европага танылган филолог, сәнгать белгече була. Ул Мәскәүдәге Нәфис сәнгать музеена нигез сала. Әнисе Мария Мейн танылган пианист, кызының музыка юнәлеше буенча китүен тели. Әлеге нота дәфтәрләре шуңа бер дәлил. Әмма Марина әдәбиятны сайлый, 6 яшеннән рус, немец, француз телләрендә шигырьләр яза башлый. 18 яшендә беренче шигырь җыентыгы дөнья күрә. Булачак ирен Марина Ивановна Кырымда очрата. Яр буенда матур ташлар җыйганда аңа бер егет ярдәмгә килә. Әгәр дә ул миңа сирдәлек табып бирсә, ике дә уйламый аңа кияүгә чыгачакмын дип үзенә сүз бирә. Барда уйлаганча килеп чыга. 1912 елда Марина Цветаева белән Сергей Эфрон никахларын рәсмиләштерә. Аннан соң катлаулы тормыш башлана. Яшь гаиләгә бер балаларын югалтырга, ике зур сугышның шаһиты булырга туры килә. Иң катлаулысы мөгаен мөхаҗирлектә яшәгән елларыдыр. Башта Берлин, соңыннан Чехия, Франция. 1937 елда Марина Ивановнаның кызы Ариадна Советлар Союзына кайта. Аны француз телендә чыга торган газетага эшкә чакыралар. Аның артыннан башкалар да кайта. Тормыш җайланган кебек тоела, әмма 2 айдан Ариадна ел ярымнан Сергей Эфрон шпионажда гаепләнеп кулга алына. Марина 14 яшьлек улы Георгий белән генә кала. Якыннарын азат итү өчен көрәшә. Здесь можно сказать о письме Лаврентию Берия. Лаврентий Берияга язган хатында тормыш иптәше Сергей Эфронны намуслы, саф күңелле, ватанпәрвәр кеше дип атый, азат итүләрен сорый. Әмма нәтиҗәсез. 1941 елның октябрендә аны һәм башка халык дошманнарын җәзага тарталар. Атылучылар исемлегендә Эфрон фамилиясе беренче була. Марина Ивановнаның язмышы тагын да аянычрак. Август айында шагыйрәне улы белән бергә Совет Татарстанына эвакуациялиләр. Теплоход Казан, Чистай шәһәрләрендә тукталыш ясый. Шагыйрә үзен бирдә калдыруларын сорый барып чыкмый. Аларны Алабуга шәһәренең Пукрау урамындагы Бродильчиковлар йортына кертәләр. Среди самых интересных экспонатов нашего музея мемориальные предметы семьи Марины Цветаевой, предметы, к которым прикасались ее руки. Анастасия Бродильчикова истәлекләре буенча шагыйрә үзе белән бик күп фарфор савыт-саба алып килә. Алар арасында менә шушы тәлинкә дә була.
Әмнә бу чәй кашыкларын Марина Ивановна сатмакчы да булган дип сөйлиләр. Әмма сугыш вакытында көмеш кашык сатып алырлык хәлле кеше табылмый. Хәзер инде күз алдына китерү кыендыр, әмма түгел 79 ел элек әлеге урамнар буенча, әлеге сыгмаклар буенча Марина Цветаева атлап бергән. Әгәр дә Алапуга шәһәрендә булсагыз, музейларны урап бузмагыз. Биредә сез яраткан шагыйребез турында кызыклы фактлар, истәлекләр белән таныша алачаксыз. Қонақхана бізге рәхим итегіз. Бізде қонақта урман янгынын сөндіру үзәге директоры Айдар Гайфуллин. Айдар, исәмсіз? Исәмсіз. Саумысыз, хош келдіңіз. Әлбәттә, сіздің юнәліш бойынша әңгәмә құрырбыз. Россиянең төрле пошмакларында урманнар яна. Бөтенебезгә дә мәгълүм. Бездә, ягъни Татарстанда хәлләренчек. Һәм урманда янгын чыгуның сәбәбе нәрсәдә яки кемдәме? Безнең Татарстан Республикасы урман тиярлекләрендә янгын куркынычсызлыгы сезоны 1 апрельдән игълан ителде. Бу узган ел белән чагыштырганда 24 көнгә иртәрәк башланды. Бу язның иртә килүе. Бу безнең язның иртә килүе белән бәйле буларак инде. И бүгенге көнгә Урман хуҗалыгы агентлыгының дистанция мониторинг системасы мәгълүматларына караганда 822 термик нокта теркәлде. Һәм урманга якын территорияларда, җирләрдә 671 янгын очрагы булды. Узган елда чагыштырганда бу цифры 229 термик нокта булса, 209 янгын очрагы урманга якын территорияларда булган иде. Менә моннан без бу цифрларны чагыштырганнан соң нәтиҗә ясый алабыз инде. Быелгы яз, хәзерге сезон, янгын куркынычсызлыгы сезоны киеренке бара. Янгынларны булдырмаска безнең урман хуҗалыгы хезмәткәрләре минерализационный полосалар, аларны яңарталар, булмаган җирләрдә яңаны ясыйлар. Кеше ял итсен өчен беседкаларны, ял итү урыннарын яңарталар, яңаларны ясап, мусорный контейнерлар куеп, һәм халык белән агитационный аншлаглар, баннерлар урман читләренә куябыз. 17 апрельдән 7 майга хәтлек безнең особый противопожарный режим дип әйтәбез. Халыкның урманга кируен шикләү карары кабул ителде һәм ул 7 майга хәтлек алып барылды. Бу карал вакытында халыкның урманнарга кируе тыела. Машина белән йөрүләр, юллар шлагбаумнар белән ябыла. Безнең урман хуҗалыгы хезмәткәрләре тәүлек дәвре кизү турылары оештыралар, мониторинг һәм халык урманга кирергә мөмкин булган җирләрдә постлар оештырабыз. Сез менә алдагы сорауга җавапны инде бирә башладыгыз. Тагын бер искә төшерик әле. Урманнарда үзеңне ничек тотырга һәм тотмаска һәм нәрсә өчен административ җаваплылык каралган? Безнең урманнарда җәй көне быел бигрәк тә корылык хәзер. Республикабызда явым-төшемнәр булып үтсә дә, ул бөтен республика җирлегендә булмады. Шунлыктан кирүләрне керсәләр дигән шул җиләк-җимеш җыерга дип әйтгәндә хәзер соңрак кирәк булганда гына керсеннәр инде һәм үзләре белән калдыкларны, шүпләрне, шул пыялаларны апшыгып китсәләр, җыеп тиешле урыннарга ташласалар иде. Аннары тәмәке төпчекләрен, ушак ягыны бик катгый тыярга кирәк инде. Менә сез термик ушак ничек дидегез, термик нокталар дисез. Сез аны ул нәрсәне аңлаталар? Ушак ягып утырамы? Термик нокта ул бер җирнең күрше җиренә карата температурасының югары булуы. Шуны безнең спутник ярдәмендә фиксировать итәләр. 24 сәгать дәвамында 365 көн елга безнең диспетчерлык пункты эшләп килә. Андагы диспетчерлар бу информацияны кабул итеп, тиешле өлкәдә эшләүче хезмәткәрләргә тапшырып, яңадан кире обратный связь алалар. Менә сезнең өлкәдә эшләүчеләр кайбер районнарда хәтта махсус кешеләргә игътибар итәргә кирәк дигән мәгълүмат таратты. Бу дөресме яки ялган мәгълүматмы? Безнең күрше регионнарда провокаторлар дип әйтгәндә, русчалатып әйткәндә, янгын үтертергә әзерләгән участоклар һәм андый кешене тоткан очрагы теркәлде. Бу шул сәбәпле безнең министрлык
шушындай мәгълүмат тараттык. Урманда йөрүчеләргә аеруча игътибарлы булырга, кулларында теге янгын җибәрергә, янып китүче сыйыкчалар тиз янучан булмасын дип кызыксынырга инде безнең инспекторларыбыз. Кешенең ниятенә игътибарлы булырга кирәк инде. Җияүле һавасыла бирә торган кеше, бер төрле теге ашарга пешерергә, шашлык кыздыра килгән кеше, инвентарь белән үзенең килә дип әйтик инде. Монысы аңлашылды. Айдар әфәнде, Татарстан урман хуҗалыгында тагын нинди яңалыклар бар? Безнең Татарстан урман хуҗалыгында бүтән Татарстаныбыз буенча безнең информационный системага электронлаштыру бара. Безнең дәгән республикабызның урманнарын геопортал дигән шилтәр эшләвен башлап җибәрә Наташа. Анда безнең ул шилтәргә кирип карасак, урманның яшен, составын, ничәнче елда утыртылган, мәйданын, кварталын, выделын, нинди урман эшләре башкарылган икәнен күзәтергә була. Менә урман янгын сүндерүчеләр белән гади янгын сүндерүчеләр алар аерыламы? Мин аерыла дип әйтер идем. Безнең бит инде һәрберсенең сүндерү, янгын сүндерү булса, специализациясы төрләре аерыла. Урманда бер төрле кием белән йөреп, урман территориясының аңларга, географияны белергә, теге ориентация на местности дип әйтгәндә, яхшы алга киткән буларга тиешне өйрәнелгән буларга тиеш карталар белән укып, су юлларын, кайда качу, кайда ничек сүндергә икән, тәртипләре үзгәрә. Ә безнең обычный янгын сүндерүчеләр бит инде алар безнең зданиялар, халыкны коткару өлкәсендә рәк юнәлдерелгән эшләре. Һәм сезнең үзәкнең эшчәнлеге нидән гыйбарәт дип сорыйсыз килә? Безнең урманнарны янгыннан саклау үзәге республикабызда 2010 елда барлыкка килгән. Аның составында 5 3нче төрдәге лесопожарный станция бар. Алар безнең Соба, Лениногорск, Биектау, Лаеш, Хойбыш муниципаль районнарында урнашкан. Җәйге сезонда 90 хезмәткәр эшли, 94 берәмлек техника бар. Менә төгәлләп шуны да сорыйсы килә. Әгәр дә мәгәр ул бу була калса, нәрсәдер күреп алсаң, аны кая һәм ничек җиткергә, һәм ничек дөрес аңлатырга әле бит урманда, мин шул урманда, мин шул җирендә дип кеше дөрес кенә аңлата да белмәскә мөмкин. Безнең менә әйтеп үткәнем бит инде диспетчерлык пункты бар. Аның номеры 8 800 194 00 или 112. Бердәм хезмәте белән шалтыратып, аларга шалтыратсаң, тоже безгә направлять җибәрәләр. Кайда булганын аңлатырга була. Урманнарда безнең бары якын авыл җирлекләре информация әйтсәк тәген, ориентир дип әйтгәндә безнең диспетчерлар эзләп табачак. Диспетчерлар безнең шул районның урман хуҗалыгы хезмәткәрләрен шалтыратып, ул урман хуҗалыгы хезмәткәрләре барыбер җайлыдан чыгып табачаклар. Айдар әфәнде, тулы җавапларыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Бездә кунакта Татарстанның урман янгынын сүндерү үзәге директоры Айдар Гайфуллин булды. Сезнең эшегезнең аз булуын теләп калабыз. Димәк, урманнар янмасын дигән теләктә сезнең белән сау булашып, бик зур рәхмәт. Амин. Тапшыруны дәвам итәбез. 20 ел Татарстан Яңа гасыр каналы эфирда. 20 ел без Татарстандагы барлык вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2008 елның 23 майында Яршаллыда «Рабочая лошадка» беренче төбәк ара Курчак театрлары фестивале булып узды. 2013 елның бу көннәрендә Казанга Мария театрының сәнгать җитәкчесе, директоры Валерий Гергиев килеп китте. Башкалабызда әлеге театрның 2013 елгы универсиадага багышланган концерты турында фильм төшерелде. 2019 елның бу көнендә Владимир Путин Кремльдә Казан мэры Илсур Метшинны 3-нче дәрәҗә за заслуги перед Отечеством ордены белән бүләкләде. Хәзер кунагыбыз белән танышыр вакыт килеп җитте. Анастасия Токтарованы каршы алыгыз. Ул музыка белән инде 17 ел шөгыльләнә. Бүгенге көндә ул Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясендә белем ала. Күпсанлы халыкара конкурслар лауреаты.
Анастасия Рахимит, манзара сәхнәсе сиңа. Хәзер тагы бер музыкаль бүләк, анысы Мирас ансамбленнән булыр. Сәнгатьчеләребез Свердлов өлкәсе Түбән Сиргин районы Әрәкәй авылы фольклор материаллары буенча куелган биюне тәкъдим итә. Урал татарларының күпер-күпер биюен бергәләп карыйк. Рәхим итегез.
И в танцах! Kızlar, yigitler, rəhmət. Əfərin sizə qarab, hətta mənə oşuşlar kelib getdi. Tüge tuzğanaq salat deysən ikən Benim bir isim kelib getdi. Elə sən bir min oşuşum indalaysan. Яз җитүгә аланлыклар сары келәм белән каплана башлый. Аны нәрсә дип уйлыйсыз? Дөрес, бу тузганак чәчәге. Кемдер анардан тәкыяләр ясый, кемдер бал ясап ашый һәм чәй эчә. Әйдәгез әле аның файдалы сыйфатларын карап китик. Тузганак язның беренче чәчәкләренең берсе. Ул көзгә хәтле йомры, йомшак, сары чәчәкләре белән безнең күзне иркәли. Туристлар аңа карап вакытны белә алалар. Иртәнге 6-да чәчәкләр ачыла, ә көндезге 3-тә тузганак йомыла икән. Тузганакны гадәттә бакчачылар шүп үләне дип саныйлар инде аны, әйме һәм кая куярга нишләтергә белмиләр. Ләкин тузганак ул иң файдалы үләннәрнең берсе дип санала, чөнки аның тамырыннан чәчәгенә кадәр файдасы бик күп. Мәсәлән, шул ук витаминоздан бик файдалы ул әйме яз көне. Шулай ук ОРВИ, ОРЗ авыруларыннан бик файдалы. Электән үк инде әби-бабаларыбыз да тузганакны авырулардан дәвалану өчен куллана торган булганнар. Бу үсемлекне борынгы Мисыр, Рим, Грек халыклары да белгән. Кытай медицинасында да аны 1000 елдан артык кулланалар икән. Бу аңлашыла да. Тузганакның чәчәкләре дә, яфраклары да витаминнарга, минералларга, файдалы элементларга бай. Чәчәкләренең билгеле бер тәме булмаса да, яфракларының тәме руккаланы хәтерләтә. Тузганакны көндәлек менюга керткәнче, табиб белән киңәшләшегез. Гастрит һәм башка төр ашказаны авыруы булган кешеләргә тузганакны кулланырга ярамый. Без тузганак яфракларыннан яңа салат ясап карага булдык әле. Моның өчен нәрсә кирәк диләр? Бер яшел алма, сыр, тузганак яфраклары, шикләвек, бездә ул макадамия белән кедр шикләвеге, һәм соус. Соуста безнең клюква, горчица, зәйтүн мае һәм лимон согы. Әйдә ясый башлыйбыз. Нәрсәдән башлыйбыз? Әйдәгез алмадан башлыйбыз. Алманы шакмаклап турыйбыз. Хәзер сыр салабыз. Сырны нәзек кенә турарга кирәк булачак. Хәзер без сыр кисәкләрен алма өстенә тезеп чыгабыз. Шулай бит әйме? Әйе. Сырдан соң нәрсә бара диләр? Безнең монда тузганак яфраклары калды һәм шикләвекләр. Салатка хәзер соус салабыз. Димәк, безнең витаминлы салатыбыз инде әзер. Шулаймы диләр? Әйе, бу салатны сезонында ясап карагыз. Әйе, бик тәмлегә ошаган ул. Тузганакның чәчәкләреннән без чәй ясадык. Дуслар, ашларыгыз тәмле булсын. Сәламәт булыгыз. Tuzganakның файдасы турында белдек. Хәзер җырның файдасы бармы икәнен Нурзәдә, Татарстанның атказанган артисты, кунакханәдә дә үзе аңлатыр. Нурзәдә, сәлам. Хуш килдең. Хәерле иртәләр. Мактаулы исем белән тәбрик итәбез, истәүле булсын. Амин шәбесне рәхмәт. Менә без тузганактан салат ашадык, син менә үзең дә остабикә буларак тузганакны бер нәрсәдә кулланасыңмы? Яки балын айыртасыңдыр, яки кайнатма ясыйсыңдыр. Менә ул тузганактан дөресен әйткәндә минем әни бик оста ясый иде, ләкин үземне ясаганым юк. Ул аның сары чәчәкләрен җыеп, һәр ел сайын бал ясый торган иде. Ашказана бик файдалы дип. Аблай башкача әйтә алмыйм инде. Онсы аңлашылды. Нурзәдә, бүгенге көндә сез нәрсә белән мәшгуль? Бүгенге көндә мин иҗатта. Ни өчен дигәндә, озаклап минем концертым якынлаша. Шуңа көн сайын беренчедән концертларга инде матур күлмәкләр тектерәбез бит инде без. Әйбит онсын да әзерлибез. Хатын-кызга инде. Икеләтә. Мәшгуль. Студияләрдән дә кайтып кергәнем юк. Репетицияләр башланып китте. Биючеләр белән, алып барышлар белән, гомумән, хәтта кичә куркып куйдым, мин әйтәм, концерттан соң ни эшләрмен инде дип. Концерт сезоны тәмамлана бара бит. Концерт сезоны тәмамлана бара, әйе. Димәк, син әле ничектер сезонында төгәлләп куясың. Ни өчен дигәндә, минем туган көнем. Май 28 майда туган көнем. Һәм инде беренчедән тагын шунысын әйтергә кирәк, икенчедән тагын шунысын әйтергә кирәк. Менә Татарстан атказанган дигән исем алганнан соң, шу дәрәҗәле исемне алганнан соң, мин беренче тапкыр зур
концерт қоям. Шуңа күрә инде бу сезон ахырында әле тагын сынау да бер үзенә карата. Тәҗрибәләрне ничек сөйлисең? Бүтін исендә үзең язасыңмы яки мөрәҗәгать итәсеңме авторларга, композиторларга? Мин үземдә язам. Минем репертуарда халык җырлары да күп. Һәм инде әлбәттә безнең танылган композиторларыбыз Альфред Абиякшинбетов, Зөфәр Хәйретдиновның җырлары бар. Соңгы вакытта бәлки Альфред Абиның җырлары күбрәктер. Бүген безгә нинди җыр алып килдең? Бүген мин сезгә алып килдем өр-яңа җыр. Бу җырның әле клибы эшләнеп кенә бетте. Әле беркем дә күрмәде моны. Бу җырның сүзләрен Эльмира Җәлилова иҗат итте, әкиен мин үзем. Без инде аны күптән язган идек, күптән яздырган җыр иде. Ничектер шулай вакыты җитмәде дип әйтим микән инде. Һәрбер нәрсә үзенең вакыты булган кебек инде. Менә вакыты килеп җитте. 3 ел элек төшерелгән видеоматериалны эзләп табып, яңадан кабаттан ал Истанбулга баргач төшерелгән иде. Менә шуны яңадан кире чыгарып дигәндә инде менә быел инде менә шушы клипны мине тәкъдим итәсем килә, әлбәттә, тамашачыларга. Шулай да була икән шул. Тормыш бит ул булмас димә. Менә җырчы һәм артист буларак бүген көндә җырда нәрсәгә игътибар итәргә тырышасың? Мин күбрәк әлбәттә беренче чиратта сүзләргә. Чөнки мин көйләрен үзем язам бит инде. Ләкин башка авторлар биргәндә дә мин беренче чиратта сүзгә карыйм. Чөнки алар сүзләргә гомумән шигырьнең сүзләренә, җырның сүзләренә бик таләпчәнмен. Күбрәк шагыйрьләр белән бергә иҗат итәм, бергә эшлибез. Нәрсәдер ошамый икән, мин инде алардан үзгәрттереп алам. Чөнки кайчагында менә шундый бер кызыклы әйбер генә әйтеп үтим әйме. Вазыйх абый Фатыйхов белән безнең хайран күп җырларыбыз бар. Шулай без аның белән язабыз Сары чәчәк дигән турында җыр. Һәм анда ул бит инде ки бит инде уйламаганнан туа бит инде, әйме шигырьгә карата туа. Һәм инде мин шулай җырлап барам, ки туып бара. Хәзер карыйм отларга, монда бит ике төрле мәгънәдә алынган була. Ат та бар, одым да бар бит инде. Шуннан соң мин әйтәм, Вазыйх абыйга шалтыраттым, сәгать төнге 12-нче яртыда Вазыйх абый мин әйтәм, иҗат кешесе бит инде әйме. Мин әйтәм, отларга килеп чыга биттер бу мин әйтәм. Шуңа күрә без әйтәгез мин әйтәм, үзгәртигәл дип, без аны шулай кайбер сүзләрне үзгәртеп тә алгалыйм мин. Мәгънәсе буенча дөрес туры килсен дип. Аңлашылды. Менә концертыгызда үзегез генә җырлыйсызмы, яисә чакырылган кунакларда буламы? Чакырылган кунакларда бар, чөнки минем җырларны күп кенә артистлар җырлый, башкара. Ойгөл Бариева, ул инде шулай кайларга гына барса да бөтен дөньяда яңгыратып кайтты минем җырларны. Каягына нигә Сабантуйга барса да, төрле чит илләрдә дә, һәм инде шулай ук Руслан Галимуллин, аның күптәннән катнашканы юк. Менә аның белән дә бик кызык килеп чыкты шундый очраклы рәвештә. Без инде концертлар белән йөрибез. Һәм мин әйтәм, менә җыр сөйлим бит инде. Менә шу җырны җырларга микән инде, киңәшләшәм бит инде группа белән. Мин әйтәм, монысын җырларга микән, тегеләй микән? Кунаклар турында җырым бар инде, шуның мин әйтәм, кайсын сөйләргә белмим дим инде. Шуннан нинди соң ул дим. Әйтәм, менә шундый җыр. Ничек синең җырмы ни ул дим, әйтәм, минем җыр. Мин бит студент вакытта җырлап йөри идем ди. Мин әйтә, мин инде ул вакытта беренче альбом чыккан гына булган вакыт инде. Ник чынлап әйтәсезме, синең җырмы ул дим, әйтәм. Ул вакытта син сөйләп булганда мин бит инде ничә җыр язган идем. Менә шул иҗатыңда уңышлар теләп, безнең Манзара тамашачыларына да шул атларга булмаган җыр тәкъдим итерсең дип өметләнәбез. Син белән сау булышып, Манзара сәхнәсен сиңа тапшырабыз. Тормышында уңышлар теләп калабыз. Бик зур рәхмәт чакыруыгыз өчен. Менә хәзер Әдилә тегендә карыйбыз да, андан Дүрзәдә җырлый башлый. Карайбыз. Фокус хоп.
ваклыклар үшін сақламағыз көпке. Бүгін ауыр әйіртеге болыр жеңел көпке. Тұрмыш ваклыклар үшін сақламағыз көпке. Бүгін ауыр әйіртеге болыр жеңел көпке. Қарышыбыз, ғаммәлібіз, yoxşılıqqa ildə. Şanığız olda bizni barı bəxti kütə. Hər işimiz qəmməlimiz yoxşılıqqa ildə. Şanığız olda bizni barı bəxti kütə. Biz yaşlar biz əli, yanıb geyib, şaşıb sıyıb, biz yaşar biz əli. Ömür mizgil yaşlar biz yaşlar biz əli, yanıb geyib, şaşıb sıyıb, biz yaşar biz əli. Hər işimiz, qəmməlimiz, yoxşılıqqa ildə. Şanığız olda bizni barı bəxti kütə. Hər işimiz, qəmməlimiz, yoxşılıqqa ildə. Şanığız olda bizni barı bəxti kütə. Hər işimiz, qəmməlimiz, yoxşılıqqa ildə. Şanığız olda bizni barı bəxti kütə. Hər işimiz, qəmməlimiz, yoxşılıqqa ildə. Şanığız olda bizni barı bəxti kütə. Şanığız olda bizni barı bəxti kütə. Şanığız olda bizni barı bəxti kütə. Нұрзада бек зор рахмет, бізде қонақта Татарстанның от қазанған артисті Нұрзада болды. Менә шулай жырлый-жырлый сабыллашыр вакытта килеп җитте, кадерле тамашачылар. Сезнең кәефегезне әз генә булса да күтәрә алганбыз икән, без бик шат. Игътибарыгыз өчен рәхмәт яусын. Сау булыгыз. Ничек сиңа музыкаль чыгарылыш? Концерт караган кебек. Шулаймы?